Ә хәзер экраннарга үзенең юбилейын билгеләп үтүче Хасан Шенрәфәт Әсхәт улын чакырабыз. Аны юбилее белән тормыш иптәше Гөлсирин, кызы Ләйсән, кияве Фәдис, улы Рәсим, оныклары Инсаф белән Искәндәр котлый. Һәр вакытта һәр кешегә кайтып сыйынырлык җылы учак, тыныч почмак булуы кирәк. Минем өчен үскән йортым ул иң ышанычлы сыеныр урыным. Бүген нигезебез хуҗасы, әтиебез, бабабыз Хасан Шенрәфәт Әсхәт улының 55 яшьлек юбилее. Әлмәт районы Түбән Абдул авылында туып үскән егет хәрби хезмәттән соң Әлмәт шәһәренә килеп эшкә урнаша. Бүгенге көндә әти Гуат оешмасында эшли. Әниебезнең ныклы терәге, безнең балаларның һәм оныкларның яраткан, хөрмәт иткән үрнәк әтисе һәм бабасы ул. Хәрәкәттә бәрәкәт дип яшәүчеләрнең берсе ул безнең әти. Кулыннан килгән бар эшне җиренә җиткереп башкара. Кирәк икән җир җимертеп эшли. Уен көлкедә дә кимен куймый. Шуңа оныклары да аны бик нык ярата. Һәр вакыт безнең өчен кайгырып, ярдәм итеп торалар. Оныкларын да күз карасыдай саклап, безгә төпле киңәшләрен бирәләр. Әти-әниемнең капкасын ачып керүгә үк гаҗәпкә каласың. Ни генә юганда, диңгез ярындагы яллар читтә торсын. Һәр нәрсә үз урынында. Бакча алдында аллы-гөлле чәчкәләр үсеп утыра. Җан рәхәте. Киләчәктә дә бергәләп, әни белән тигез тату тормышта гаилә учагының җылысын тоеп, бәхетле яшәргә язсын. Әтиле йорт иң бәхетле нигез. Шаулап ачыла аның капкасы. Йорты нурлы, табыны мул, бәхет белән балкый як-ягы. Сабырхылык, тынгы белмәс йөрәк, уңган куллар әти куллары. Ходай сиңа озын гомер бирсен, тигез булсын тормыш юлларың. Киңәшләрең һәр чак төпле синең, ярдәмеңне тоеп яшибез. Сәламәт бул, кайгы-хәсрәт күрми, әни белән тигез яшәгез. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гөлсирин, кызың Ләйсән, киявең Фәдис, улың Рәсим, оныкларың Инсаф белән Искәндәр. Без дә чын күңелдән кушылабыз. Исәнлек, саулык, озын гомер телибез. Чираттагы музыкаль бүләк сезнең өчен яңгырый. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әти-әни хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әти-әни каршы ала матур капка төбендә. Күңелләре без сөенә, алар исәнлегенә. Әти
бергә